Шушы көннәрдәгенә Татарстанның Балык Бистәсе районы Олы Солтан авылы мәдәният йортына Татарстанның халык артисты Хәлим Җәлалов исеме бирелү тантанасы булып узды. Тулырак Фәннур Хәсәнов видеоязмасында. Зур Солтан авылы әллә ни зур булмаган трак пункт. Анда 370-кә якын кеше яши, ләкин Татарстанда бу авылны танылган шәхесләр аркасында беләләр. Бүген безнең Балык Бистәсе районы тарихына кирип калырлык бик мөһим һәм күркәм вакыйга. Олы Солтан авылы мәдәният йортына якташыбыз Татарстан Республикасының халык артисты Хәлим абый Җәлалов исемен бирү чарасына җыелдык. Әлбәттә, без үзебезнең районыбызда туып үскән күренекле шәхесләр белән шиксез горурланабыз. Һәм инде аларның исемнәрен мәңгеләштерү, тарихыбызда аларның исемнәрен уеп калдыру бик әһәмиятле дип саныйбыз һәм моны үзебезнең бурычыбыз итеп куябыз. Әлеге вакыйгага багышланган тантаналы чарада Татарстан Республикасы рәисе каршындагы мәдәниятны үстерү ярдәм фондының башкарма директоры Нурия Миннәхмәт кызы Хашимова да катнашты һәм чыгыш ясады. Безнең якташлар җәмгыяте һәм безнең мәдәният фонды гомумән республикада шәхесләребезне барлау буенча бик күп эшләр башкарабыз. Инде безнең якташлар җәмгыяте үзебезнең Балык Бистәсеннән чыккан шәхесләребезне ярдәм итү, аларның эшләрен, аларның иҗатларын дәвам итү, буыннардан буыннарга күчерү өстендә бик зур эш башкарабыз. Олы Солтан авылындагы әлеге күп функцияле үзәк авыл клубы республика программасы кысаларында төзелгән. Анда мәдәни чаралар гына түгел, музыка һәм хореография дәресләрен уздыру өчен дә шартлар булдырылган. 200 урынга исәпләнгән тамаша залы кирәк булганда спорт чараларын уздыру өчен файдаланыла. Үземчә иң беренче мин башлап җирдәм шикелле. Хатыны Флюра апага тага рәхмәт әйтергә кирәк. Ул декабристлар хатыны шикелле Флюра апа. Рәхмәт Хәлим абыйга. Юлыбызны салып бирде бит әмини хәт. Ул хатта юлда исемдә дә юк безнең. Мәчетникә беренче вузлусны ул китте Хәлим абый Мөндар Авыл Шәрәфиев белән кайтып алар. Әле истәдә юк безнең иң беренче вузлусны кулы җиңел булды Хәлим абыйның. Мин үзем бу җирлектә Солтан авыл җирлегендә эшләвемә бик шатмын. Равил абый Шәрәфиевка безнең центральный үзәк урамга аның исемен биргән идек. Күптән инде менә хәзер шушы мәхәббәт бинага Хәлим абыйны исемен бирәбез. Бүген менә аны шушылай искә алып, авылыбызның мәдәният йортына аның исемен кушып, аны искә алырга җыелганбыз икән. Мин иманым камил. Хәлим абыйыбыз безнең янда күзәтеп торып, аның җаны сөенәдер дип уйлыйм. Без аны бик яратабыз, үзебез исән вакытта да бездән сонда буыннарга калыр, иҗаты калыр, үзе калыр, сүзе калыр. Бүгенге тантанада катнашкан Татарстан һәм Россиянең халык артисты Равил Шәрәфиев та шушы авылныкы. Мәдәният йорты аның исемен йөрткән урамда урнашкан. Менә без бер авылда үстек. Мин ат күтәрдерим, ат катланып йөридерим. Ул ат җигеп, яшик арбада ашлык ташыдырга. Ул миннән 2 яшькә яшәк булса да миннән акыллырак иде. Чөнки яшик арбага кайтканда аның төбендә һәр вакыт икмәк кала, иде урлыклар кала. Ул тавыкка да ярый, үзеңә дә ярый торган әйбер. Хәлим Бәдри улы Җәлалов сәхнә тәхәллүсе Хәлим Җәләй, драма актеры, Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры актеры, намус һәм тугрылык номинациясендә тантана премиясе лауреаты. Татарстанның халык артисты Хәлим Җәлалов әдәби әсәрләрне сәнгатьле укуы белән дә тамашачыларга билгеле шәхес. Радио, телевидение фондында сакланучы бик күп язмалар шул хакта сөйли. Үзе дә әдәби әсәрләр иҗат итә, тәрҗемә эше белән дә шөгыльләнә. Моннан тыш, балаларга атап чыгарылган китаплары да бар. Аның берничә пьесасы Галиаскар Камал исемендәге академия театрында балалар өчен куелды. Фәннур Хәсәнов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.